Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары карыйсыз. Атнаның мөһим вакыйгалары белән сезне мин Алмаз Ярмиев таныштырырмын. Хәзер төп темалар турында кыскача. Алдауның яңа юллары. Оставьте телефон и перезвоните нашему участковому полномочному полиции или наш отдел. Телефон мошенникларыннан үзеңне ничек сакларга? Тарихны саклау мөһим. Мы радуемся, что наша республика богата такими великолепными семьями. Гаиләләр арасында үтүче бәйге быел ничек узды? Күңел белән гаиләсе янында. Когда задача есть, постоянно, целый день находимся в передовой. Кукмарадагы хәрби чираттагы ялга кайтты. Соңгы айларда телефон мошенниклыгы мәсьәләсе аеруча актуаль. Мондый җинаятләрнең корбаны саны арта бара. Россия Эчке эшләр министрлыгының Кукмара районы бүлеге мәгълүматлары буенча 2024 елның 10 ай эчендә мәгълүмати технологиялар өлкәсендә 130 җинаят теркәлгән. Район халкы үз акчаларын ничек югалта, алдауның нинди юллары бар, бу хакта безнең төшерү командасы белде. Всего гражданам Кукмарского района был причинен ущерб в сумме 33 миллиона 860 тысяч 307 рублей. Шок котыргыч сон. Бу телефон мошенникларының масштаблы эшчәнлеге нәтиҗәсе. Алар үз методларын камилләштереп, яңаларын уйлап табалар. Район халкы һәм хокук саклау органнары борчылу белдерә. Алдау очраклары күп. Мошенниклар һәр вакыт хәйләкәр схемалар куллана. В последнее время преобладают у нас такие преступления, как Соңгы арада телефоннарына госуслугидан килгән кодларны кешеләр җинаятьчеләргә үзләре хәбәр итә. Ә җинаятьчеләр шушы кодлардан файдалана. Гражданнарның госуслуги сайтына кереп, аның белән идарә итә башлый. Шушы кеше исеменнән төрле банкларда кредит ала. Кукмара районы гражданины мошенникларның нәкъ менә шундый хәйләсенә эләккән. Позвонили мне по поводу сим-карты. Миңа сим-карта буенча шалтыраттылар. Картаны блокламас өчен код киләчәген әйттеләр һәм миңа шушы җибәргән кодны әйтергә куштылар. Код килде, мин аларга әйттем, ә бу минем госуслуги сайтыннан код булып чыкты. Җинаятьчеләр корбанның шәхси кабинетына кереп, 6 банкта 2 миллион ярым сумга кредит рәсмиләштерә. Әлеге кредитлар гражданинны бурыч чокырына озакка батыра. Раньше я такие номера и не сбрасывал. Элек мин мондый номерлардан шалтыратуларны кабул итмидем. Алар мине ничек ышандырганнарын үзем дә аңламый калдым. Мондый мошенникларның капканына эләгүчеләр күп. Хокук саклау органнары гражданнарны уяу буларга һәм таныш булмаган номерларга ышанмаска өнди. Сезне алдыйлар дип шикләнәсез икән, полиция бүлегенә мөрәҗәгать итәргә оялмагыз. Адилә Шакирова, Алмаз Ярмиев, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары. Кукмарада тарихта без Эзлебез республика фестиваленең муниципаль этабы узды. Шәҗәрә бәйрәме Шура авылы мәдәният йортында үткәрелде. Быел бәйгенең район этабында 4 гаилә катнашты. Катнашучылар жюри һәм тамашачыларга үз гаиләләренең шәҗәрәсен тәкъдим итеп, гореф-гадәтләрен, милли киемнәрен, ризыкларын һәм концерт номерларын күрсәтте. Год от года участников фестиваля все больше и больше, и в каждом районе мы видим разнообразие культур народов Республики Татарстан. Бу бәйге генә түгел, яшь буынга үз нәселең турында кадерле мәгълүматны, тарихны тапшыру өчен уникаль мөмкинлек тә. Катнашучылар мондый җылы сүзләр белән тарихта без Эзлебез республика фестивале турында тәэсирләре белән уртаклашты. Основная значимость этого мероприятия состоит в том, что Әлеге чараның төп әһәмияте шунда ки, бәйгегә әзерләнгәндә гаилә үз тамырларына мөрәҗәгать итә. Гаилә бәйләнеше, туганлык мөнәсәбәтләре ныгый. Һәм инде әзерлек барышында һәр гаиләдә булган онытылмаслык уникаль тарихи вакыйгалар искә алына. Бу юлы бәйгедә 4 гаилә катнашты. Алар барысы да мондый чаралар туганнар арасындагы элемтәне ныгытып кына калмый, ә заман торышы ыгы-зыгысындагы югалып бара торган йола, гореф-гадәтләрне өйрәнү һәм саклап калуга илһамландыра дигән фикердә җиткерде. Минем әтиемнең әтисе бик зур кеше булган, сугышның башыннан ахырына хәтле катнашып, ул Берлинга барып җитеп, Рейхстагны алуга катнаша. Бабайның менә шушындый Кызыл Йолдыз ордены да сакланып калган. Бүгенге көндә без аны бик саклап тотабыз. Рубин Азин әлеге бәйгедә үз гаиләсен һәм аның тарихын беренче тапкыр гына тәкъдим итми. 2020 елда ул гаиләсенең педагогик эшчәнлек белән бәйле булуы турында уртаклашты. Укытучылык традицияләрен саклауын дәвам итүне ассызыклады. Безнең нәсел шушы 100 ел эчендә 203 ел укыту тәрбия эшендә эшләгән нәсел. Бу инде бөтен укытучыларыбыз булган укытучыларыбызның хушы. Бабам, әбиемнән башлап
Әти-әниемнән башлап аннары без инде буыннарны дәвам итүче кешеләр. Фестиваль 3 этапта үткәрелә. Муниципаль, зона һәм республика этаплары. Зона турында җиңүче республика этабында катнашачак. Одилә Шакирова, Марат Сибирҗанов, Кукмара яңалыклары. Минимуллиннар гаиләсендә сөенечле вакыйга. Махсус хәрби операциядә катнашучы гаилә башлыгы Әмир ватан каршындагы бурычын үтәп, кыска вакытлы ялга кайтты. Аны хәрби хезмәткә озатканнан соң һәр мизгел мәңгелек кебек тоелды дип уртаклашты хәрбинең тормыш иптәше. Сагынулы очрашуның беренче минутлары. Озак вакыт әтиләрен күрми торган кечкенә Самат белән Ясминәнең күзләрендә бәхет очкыннары. Мондый авыр вакытларда якын кешеңнең елмаю һәм аны җылы кочагыңа алу зур һәм мөһим вакыйга. Әмир Минимуллин сапер, махсус операция зонасыннан ялга кайткан. Ул алгы сызыкка 2022 елның ноябрендә алына. Аңа махсус операциядә катнашачагы турында эшендә хәбәр итәләр. Необъяснимое чувство. Я просто потерялся в один момент. Бу вакыттагы хисләрне аңлатып бирерлек түгел. Мин бер мизгелгә югалып калган кебек булдым. Аннары эш урыныма барып хезмәттәшләремә хәбәр иттем. Алар да шок хәлендә калды. Ул көнне мин эшли алмадым. Өйгә кайтып хатыныма хәбәр иттем. Гөлия әлеге яңалыкны ишеткәннән соң тормышларындагы үзгәрешләр белән уртаклашты. Аның сүзләренә караганда, ул көн мәңгегә хәтерендә калачак. Самаска киләңә, что 2 көннән уже китәсе. Ал 2 көне как будто невесомость тайрын сымагына йөрдегендә без аңламадык вообще нәрсә була. Нәрсә җыясында белмәдек без. Кеше биттеген әйтәм, моны әйтәйме. Бүгенге көндә махсус хәрби операция барышында бер-береңә ярдәм итү, авырлыкларны җиңү турында сөйләшүләр аеруча мөһим. Әмир хәрби хезмәт һәм тормышында иң авыр чорның кайсы вакытка туры килүе турында фикерләре белән уртаклашты. Күңелгә рәхәт инде, үзеңнән белгән малайлар, үзеңнекеләр инде барыбер. Алар өчен күбрәк борчылып торасың инде. Ну, бөтен егетләр өчен дә борчыласың, но алар өчен особенно инде. Дигәндә артык каты привязываться итмәсә кирәк кешегә дөресен әйткәндә. Теге асын югалтулар булганда бирә авыр теге. Алгы сызыкта хезмәт иткән вакыт эчендә Әмир сугышчан батырлыклары һәм миналардан арындырган өчен оборона министрлыгының медальләре белән бүләкләнә. Хәзерге вакытта гаилә һәр кайсына кадерле булган, югалган мизгелләрне торгызып, вакытны бергә үткәрә. Хәрби гаиләсе белән булган һәр минутның кадерен белеп калырга тырыша. Одилә Шакирова, Марат Сибирҗанов, Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырда якынлашты. Алдагы минутларда яшәеш һәм дин тапшыруын карарга онытмагыз. Мин Алмаз Ярмиев, сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Assalamu alaykum hörmətli tamaşaçılar, din qardaşlarımız. Assalamu alaykum hörmətli Rədif Həzrət. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Бүгінгі шығарылышыбызда біз Кукмара районы имам мөхтәсибе белән гаиләдәге мөнәсәбәтләр һәм гаиләдәге ир белән хатынның бурычлары турында сөйләшербез. Рәдиф хәзрәт, гаиләдә ир белән хатынның мөнәсәбәтләре һәм бурычлары нинди? Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Раббыбыз Аллаһка хәмд сана мактаулар, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга ихлас, күңел төрләребездән чыккан салават шәрифәләр булсын. Ир хакын, хатын хакын Аллаһ Тәала Коръәндә билгели. Һәм инде ар-риҗалу каввамуна аля-ниса ди, ирләр ягъни куәтлерәк, ягъни ирләр инде гайрәтлерәк хатын кызларга караганда дип әйтә. Ләкин икенче бер аятта Аллаһ Тәала билгели инде: "И якуну фуқара югнихимуллаһу мин фадлих" дип, ягъни әгәр дә сез ди парлы булып яшәсәгез, һәм сез ди фәкыйрьлектән курыксагыз, Аллаһ Тәала сезне үзенең нигъмәте белән баетыр, ягъни фазыл рәхмәте белән баетыр ди. Менә монда фәкыйрьлек дигән сүз бу, әгәр дә инде шушы сүзне алып карасак, бик тирән мәгънәгә ия, чөнки безнең байлык ике төрле, байлык рухи бар, байлык матди бар. Менә матди байлыкны кайгырту ир ат җилкәсендә дибез. Ни өчен менә без әйтәбез бит инде ир ат, хатын кыз дип шала бит. Ни өчен ирне, мәсәлән, ир егет димибез, ир хатын яки кыз димибез, яки хатын ат димибез шала бит. Моны инде никахларда аңлатырга тырышам егетләргә, кызларга.
Чөнки ир ат, ул табучы, ул юллаучы, ул булдыручы, икәү генә булганда, үзе генә булганда инде ничектер шулай яши шикелле. Хатын булгач аны кайгыртырга кирәк, балалар булгач балаларны кайгыртырга кирәк, кайда яшиләр, нәрсә ашыйлар, нәрсә кияләр, нәрсә белән йөриләр, бөтенесен кем юллаучы, булдыручы, табучы кайгырта шулай бит. Хатын кыз дигән менә бездә инде әйтергә яраталар. Гаилә учагын саклаучы дип шулай бит. Хатын кыз ни өчен кыз булып кала? Менә кыз вакытында нинди тәрбия алган, шушы тәрбияне инде алдагы көндә үзләренең туган шушы гаиләләрендә шушы тәрбияне булдыручы, туганнар белән аралашучы, аларга якты йөз күрсәтүче, гаилә учагын, шушы тынычлыкны, иминлекне саклаучы ул хатын-кыз илкәсендә. Шуңа да нәрсә генә дисәк тә, менә ир хакы, хатын хакы дип анда инде ул хакларны санап үтсәң, тегесе тиеш, монысы тиеш дишүләр бик күп, ләкин мин яшьләрнең үзләренә дә әйтәм. Өйләндегез икән, парлы булдыгыз икән, кияүгә чыктыгыз икән мәсәлән, димәк инде сез бер-берегезгә дус иптәш, шуңа күрә иптәш итсәгез бер-берегезне, дус итсәгез, бер-берегез белән киңәшсәгез, аралашсагыз, гаилә шушы инде ул. Чөнки без әйтәбез, җәмәгатем дип сөйләшәбез. Шулай бит, җәмәгат дигән сүз нәрсәне аңлата? Димәк инде син намазны ялгыз гына укымыйсың. Син димәк ир-ат намаз укыганда артта хатыны баса, шулай бит. Димәк алга таба балалары баса, димәк җәмәгатең булды. Уразада бер-береңне мәсәлән сәхәргә уяту, иртәнге намазга уяту мәсәлән гомумән бергә-бергә Коръән укулар шулай бит, бергә-бергә мәсәлән булган мал-мөлкәтнең бергә-бергә мәсәлән булган мал-мөлкәтнең закатын чыгару һәм башкалар, ягъни бер-береңә ярдәм итү. Менә шушы инде ул иң төп хаклар. Әгәр дә иң зур мәхәббәт нәрсә ул дигәндә, үзеңә теләгәнне үзеңнең парыңа күбрәк теләү, мәсәлән, бик нык ашыйсың килә, тәмле ризык шулай бит, син нәрсә ашыйсың, үзеңнең ярыңа, үзеңнең парыңа ашатасың. Менә шушы инде ул мәхәббәт, ягъни бер-береңне ярату һәм хакларны хаклап яшәү. Әгәр дә инде таләп итүгә калса, син шуны тиеш, син моны тиеш, яшь чакта инде менә хатынга шулай итеп яшәргә кирәк, анда кыз бала әйтә инде ир шуны тиеш, моны тиеш. Беркемгә бер нәрсә тиеш түгел, әгәр дә читтән карасаң. Шуңа күрә гаиләләр төзелә, гаиләләр булдырыла. Һәм инде шушы гаилә булгач, бер-берсенә кадер, хөрмәт, ихтирам күрсәтеп яшәү. Менә шушы инде ул теге ир хакы, хатын хакы. Шуңа да хаклар дигәндә, менә мин үземә яхшыны телим икән, димәк үземнең парыма тагын да күбрәк телим килеп чыга. Әгәр дә аңа шушы яхшылык була икән, мин шуңа сөенәм икән, менә бу безнең инде идеаль гаилә була. Шуңа күрә һәрбер яшь кешегә мин инде шушыны телим, хәерлесе булсын. Һәм Аллаһ Тәгалә хәерлесен белүче. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.